Бүгенге көндә район хуҗалыклары язгы кыр эшләренә әзерлек мәшәкатьләре белән мәшгуль. Машина, трактор паркларында бу җәһәттән эшләрнең күп өлеше инде төгәлләнгән. Игенчеләр мөһим кампаниядә сынатмаска бар көчләрен салып эшли. Район буенча урожай токымчылык заводы җәмгыятендә, Максим Горький исемендә, Муса Гареев исемендә, Маяк кооперативларында, Мир, Урал җәмгыятьләрендә, Гайнетдинов крестьян-фермер хуҗалыкларында техника ремонты ырамлы бара. Аларда нигездә тракторлар, автомашиналар карала модернизациялана. Урал җәмгыятендә бүгенге көндә биредә төп игътибар тракторлар ремонтына юнәлтелгән, чөнки аларга техник күзәтчелек инспекциясендә карау үтәсе бар. Әлеге вакытта безнең Урал җәмгыятендә ремонт буенча уда, БДМ агрегатлар ремонтланды. Алар 3 берәмлектә бит инде безнең эшләнделәр. Бүгенге көндә чәчкечләр Корала 2 КАМАЗ ремонтта, Т4 двигательләрен ремонтлайбыз. К700 керттек, аны тоже билләрен аерып, втулкаларын алыштырабыз. Механизаторлар өчен бүтән шартлары бар. Мытымы җылытыла, мишкә ягыла, утыннар бүтән әйбердә әзер. КАМАЗларны, техникаларны ремонтлап бетергәч, безнең агрегатлар битендә тырмаларны карагае, грубакар хәтерләрне карап куябыз. Ул биш карап куеп Пешуга кырга әзерләнә җитешә. Механизаторлар барсы да монда дигәндәй, КАМАЗны Каримов Тимир Салих җыя бит инде. 6 айны безнең Гемадов Илюр белән Махмутов Илдан җыялар двигателен. Рафисовый Кашапов Рафис безнең инде карай К700-ны җыя. Моннан Асадуллин Ильяс белән Рахимянов Мәүлид чәчкечне карайлар, биш ырмыклап чыгаралар инде. Язгы басуда 3 чәчкеч, 5 культиватор, 6 тырма, 5 кәтүк агрегатлары катнашачак. Хәер, әлеге хуҗалыкта ремонт эшләренең шулай тиз тотулары очраклы түгел. Беренчедән, югарыда телгә алынуынча, биредә техник паркны яңарту буенча зур хәстәрлек күрелә. Икенчедән, хуҗалык ремонт эшләренә акчаны бер вакытта да кызганмый. Шуңа запас чәчләр белән өзеклек юк. Ә бу исә техниканы тиз арада сыйфатлы итеп җыеп сафка бастыру мөмкинлеген бирә. Өченчедән, һәм бәлки монысы иң мөһиме дә, биредә чын-чыннан үз һөнәренең остасы булган, эшне яратып һәм намус белән башкаручы фидакарлар хезмәт сала. Колхозда туганнан бирле почти кергәннән бирле. Нинди эшләр башкарасыз? Минем комбайн бар, трактор бар, пилорам бар. Әле ремонт эшендә инде. Нәрсә ремонтлайсыз? Силка, ашларны сыйва торган силка. Маяк гәзитенең махсус хәбәрчесе Гүзәл Фатхуллина, Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.